Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламе хөрмәтле милләттәшебез Мустиева Мәрьям Аббас кызына юллана. Газиз әниләре, яраткан әбикәйләрен, матур гомер тантанасы белән ихластан кызы Рәшидә, кияве Кәрим, аныклары Ләйлүшка кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Әнием, әникаем, нинди ягымлы һәм йөрәккә якын бу исем. Әни дип эндәшә алу үзе зур бәхет ул. Мин дөньяда бик бәхетле бала. Чөнки янәшәмдә минем өчен җан атучы, сөенгәндә шатлыгымны уртаклашучы, кочагына сыенганда кызым, йөрәк җимешем дип иркәләп эндәшүче газиз әнием бар. Әни, һәр кеше өчен иң кадерле, иң хөрмәтле, иң якын кеше ул. Авыр чакларыбызда да, шатлыклы минутларыбызда да без әниләребезнең җылы кочагына сыенабыз. Әниләрнең йөрәк җылысы, балам дип эндәшкән ягымлы сүзләре безгә яшәргә көч бирә. Йомшак куллары белән башыңнан бер сыйпап узса, бөтен авыруларың, борчуларың беткән кебек була. Әнә шундый тылсымлы, бөек көчкә ия ул ана дигән изге зат. Әгәр без бүген зәңгәр күктән йөзгән ак болытларга, кояшлы җылы яңгырларга, түбәләрдән тып-тып итеп тамган язгы тамчыларга карап сөенәбез икән, без моның өчен әнкәйләребезгә бурычлы. Чөнки алар безгә бу матур дөньяны бүләк итүчеләр, төнге йокыларын йокламыйча, җил яңгыр тидермичә безне үстерүчеләр. Димәк, алар безне яклаучыбыз да, саклаучыбыз да. Һәр кемгә үз әнисе дөньядагы иң кадерле кеше булган кебек, миңа да үз әнием кадерледән дә иң кадерлесе. Барлык балаларныкы кебек минем дә телем әни сүзе белән ачылган. Әниемнең йомшак куллары, ягымлы тавышы, моңлы җырлары миңа шатлык китерә. Җәннәт аналарның аяк астында диләр. Әйе, бу дөрестән дә шулай. Һәрбер ана үзенең йөрәк җимеше, баласы өчен кайгырып яши. Үз чиратыбызда без дә әниләребезне яратып, аларга кайгы-хәсрәтләр китермичә яшик. Әниләребезнең йөзләреннән бер кайчан да елмаю чаткылары сүнмәсен иде. Барыр юлларыбызны яктыртып торучы, мәңге сүрелмәслек кояшыбыз бит алар безнең. Дөнья киңлегенә тиңлим әнкәемнең йөрәге. Әнкәй, сиңа бүләк итәм бөтен дөнья гөлләрен. Рәхмәт, әни, мең рәхмәт. Бар нәрсәгә булдың түземле. Сәламәт бул, кайгы күрмә, Ходай олыласын үзеңне. Сабыр, гади, кешелекле, кылганнарың бары изгелек, борчуларың калсын үткәннәрдә, бәхетең булсын иде гомерлек. Ал син бездән тәбрик сүзен, шушы булсын олы бүләкләр, тыныч, тигез тормыш, гел шат яшәү, озын гомер безнең теләкләр. Гомерең матур узсын, әни бәгърем, кайгы-хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман көләч, матур булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Синең күңел сандыгыңда бәхет, шатлыклар тулсын. Гомеркәең аккан судай туктаусыз озын булсын. Син бит, әни, безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, мәңге яшь бул, иң кадерле, якын кешебез. Бәхетле, озын гомерле бул безнең кадерлебез. Хөрмәтле Мәрьям Аббасовна, туган көнегез котлы булсын. Алда да бала аныкларыгызның бәхетенә куанып, гомер кичерегез. Әнкәең күзләре, кызартмам йөзләрен, онытмам алтындай сүзләрен.